яшьләр югалтулар аша һәрбер йөрәккә кагыла. Кайгы булган хәбәр чорналып сагышка, күз яшьләре аша чагыла. Мәңгелеккә китте инде безнең әткәй, тик ышанмый һаман күңелләр. Мәңге яшәр кебек җирдә әткәй, әнекәй, тик үтә шул насыйп гомерләр. Тыялгысыз хисләр, бигрәк әче яшьләр, йөрәкләргә кайгы уйла. Нигә икән никләр гомерләрне чикләп, яшәүләргә мыкта куела. Мәңгелеккә китте инде безнең әткәй, тик ышанмый һаман күңелләр. Мәңге яшәр кебек җирдә әткәй, әнекәй, тик үтә шул насыйп гомерләр. Сагынып үтәр, искә төшә исән вакыты. Көчле бул сине дигән яхшы киңәшләр, балам диеп әйткән китте инде безнең әткәй, тик ышанмый һаман күңелләр. Мәңге яшәр кебек җирдә әткәй, әнекәй, тик үтә шул насыйп гомерләр. Мәңгелеккә китте инде безнең әткәй, тик ышанмый һаман күңелләр. Мәңге яшәр кебек җирдә әткәй, әнекәй, тик үтә шул насыйп гомерләр.